Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Qadrli do'stlar, biz oldagi roliqlarda sizning bilan сөйләшкән идек шин хакыйкый дуслык һәм дошманлык турында. Һәм кем безнең хакыйкый дошманыбыз икәнлеген сорау билсәк, Аллаһ Таала Коръәндә безгә үзе шушы сорауга җавап кайтара. Аллаһ Таала Ясин сүрәсендә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Иннаху лакум адуум мубин." Шуннан да шайтан иң ачык һәм иң куркыныч, явыз, яман дошман булып санала. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тааладан ярак айта. Һәм бүгенге вәгазьдә без сезнең белән 5 гамәлне ишетербез. Шушы гамәлләрне үтәсәк, шайтаннан дуслыкны издерәбез, шәт иншалла, һәм Аллаһ Таала белән дуслыкны ныгытабыз. Шайтан яратмаган 5 гамәл турында бүген сөйләшербез. Иң беренче, Аллаһ Таала белән элемтәне ныгыту. Ничек? Ас-сала, намаз. Намаз ул шушы Аллаһ Таала белән элемтәне ныгыта торган иң күркәм гыйбадәтләрнең берсе. Һәм шуннан да намаз сыйлатун дигән сүздән килә, ягъни элемтә. Шушы элемтәне ныгытсак, намазыбызны торгызсак, намаз белән, гыйбадәт белән тормышыбызны бәйләсәк, ул вакытта Аллаһ Таала белән элемтәне ныгыткан саен, шайтан белән элемтәбез изелә башлый. Беренчесе, димәк, намаз. Намазыбызны чын ихлас күңелдән үтәп, Аллаһ Таалага гыйбадәт белән якынайып, шайтаннан ерагаябыз. Икенчесе исә ул Аллаһ Тааланы искә алу. Зикр белән тормышыбызны мул кылсак, шуның белән без шайтанны кешсез калдырабыз. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрнең берсендә әйтә, Анас радиллаһу анһу хәбәр итә, Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрнең берсендә әйткән иде, шуннан да кеше Аллаһ Тааланы искә алган саен шайтан кешсез калыр һәм ул кешедән ярагайырга омтылыр дип килә. Ягъни аның шушы кеше белән элемтәсе изелер дип килә. Өченче гамәл. Ул да инде Аллаһ Таала хузурында Коръән уку. Коръән уку. Без Аллаһ Тааланың сүзен өйрәнгән вакытта, укыган вакытта тормышыбызны нурландырабыз. Хәтта Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрнең берсендә әйтә, әгәр дә бәндәләр Коръәнне укысалар, өйләрендә, мәсәлән, укыган вакытта Аллаһ Таала берничә бүләк бирә. Беренчедән, ул йортта булган, яшәгән гаилә, кешеләр, алар айрым Аллаһ Тааланың ярдәмендә булырлар һәм аларның Аллаһ Таала тарафыннан ризыкның киңәю дигән бүләгенә ия булырлар дип килә. Икенчесе исә ул Аллаһ Тааланың рәхмәте белән Аллаһ Таала шушы нигездә булган гаиләнең, яшәгән кешеләрнең күңелләренә тынычлык килер, рәхәтлек иңер. Һәм өченчесе, фәрештәләр җыелып, шушы йортны тагын да нурлырак, тагын да яктырак, Аллаһ Тааланың нуры белән нурландырырлар. Шәт иншалла. Һәм тагын бер улуг бер усул, шайтанны бездән биздерә торган усул, ул бисмилла белән бөтен күркәм гамәлләребезне үтәү. Хәтта мәсәлән, әгәр дә берәр кеше өйләренә Аллаһ Тааланың исеме белән кирсә, бисмиллаһир рахманир рахим дип әйтеп, мәсәлән, һәм ашарга утырган вакытта бисмиллаһ дип ашый башласа, шайтан кешсез калыр һәм әйтер икән. Әйтер, бу йортта миңа яшәргә урын да калмады, ашарга ризык да калмады. Бу йортта миңа яшәргә мөмкинчелек калмады дип, ул нигездән шайтан китеп барыр дип килә. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, һәм тагын бер улуг бер усул, бишенчесе, ул да инде дуга. Дуга. Дуга ул мөмин, мөселман кешенең иң көчле коралларының берсе.
саклый торган, Аллаһы Тәгалә белән элемтәне ныгыта торган олуг бер Аллаһы Тәгаләнең бүләге. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисләрен берсендә әйтә: Бисмиллаһи тәвәккәлту алаллаһ ва ла хаула ва ла куввата илля биллаһ дигән дуганы әйткән бәндә Аллаһы Тәгаләнең ярдәмендә, сакчылыгында булыр. Һәм шайтан ул бәндәгә карата әйтер: ничек инде андый кешене Аллаһы Тәгаләнең юлыннан биздереп булыр? Ул кешегә бер нинди көч, куәт, зыян китерә алмас. Аллаһы Тәгаләнең ярдәмендә һәм сакчылыгында булу сәбәбендә дип кулларны төшереп, шайтан көчсез, зәгыйф калып, ул кешедән ерагайыр дип килә. Хөрмәтле дуслар, шайтаннан безне мәңгелек хәсрәткә, мәңгелек бәхетсезлеккә этәрә торган шайтаннан ерак булыйк. Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтенә якынайып, хакыйкый рәвештә шушы 5 усул белән файдаланып, мәңгелек бәхеткә, сәгадәткә ирешергә насип әйләсә иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.